разминканы башлап жибәрик. Кім бірінші сұрау бере? Румил Карамиев. Қаршы алабыз, достар. Hürmetli командалар, ертегіден бірінші мой yolları башланам. Мен ауылға бәрәңгі ұттыртырға қойттырға керек. Нұқ қойтасы келмейінше кеттіріп атмас көйлап табырға екен. Сізден кеңеш. Менімше уақыт өтіп жетті бұға, еқ ма? Румил, сен қоман бәрәңгі ұтыртасың ма? Бізде енді көптен трактор білен ұтырталар, сіздің қоман қол білен ме? Бізде қол білен де, от білен де. Ага, понятно. Аңлашылды. Тағын бірер сұрау бар екен. Әзір ме командалар? Әзір болсағыз шығыз, е? Ертегіден yollar башлана, yolларға олға бәрәңгі ұттыртырға қойттырға керек. Қойтасы келмей, неше кеттіріп атмаска табырға. Ей, банан кеттік менің білән қызлар артынан. Шайтан тояқлары командасы, рәхмәт. Бәрәңгі ұттыртырға қойтасы келмей, неше атмаска табырға. Кеңеш. Ертегі звонить етемі? Набирай. 6, 6, 6, 6, 6, 6. Бәрәңгі ұттыртырға қойтасы келмей, неше атмаска табырға. Мен сенің орынға Рамил білән Русланы жіберілім. Паспортлары бар бет. Келіштік. Обана командасы болды бұл, достар. Дәуам итәбіз. Юк, бар ма? Юк. Рәхмәт, Румил, әйдәгіз олқышлыбыз. Дәуам итәбіз. Келесі сұрау кімнен? Келесі сұрау. Кем? Эмиль Шайхудинов. Есәбіз, достар. Менің командаларға сұрау шындай. Егі татаршаға нешік тәржеме етілі? Егі татаршаға нешік тәржеме етілі? Егі татаршаға нешік тәржеме етілі? Шайтан тояқлары. Башны қатыра тұрған нәрсе. Молодец. Шайтан тояқлары болды бұл. Эмиль хәтті сұрауын тағын бір тапқыр бере алмады. Эмиль, неге отырдыңсың? Еш бит әлі сен. Басып тұр әлі әзгіне? Бик матур шындай алып барышы, шындай КВНщик. Өзің тұрды айтасың. Әйдегіз әлі олқышлық әзгіне. Қызарсын, ол шындай ұялшан. Хәлләр Руслан білмей. Хәлләр гүлләр әйбәт. Менә кубок янында яңа тумба түзедім өзіме мен бит трудовик. Біз аны хәтерлейбіз. Менә мында минем нәрсә генә юк. Айфон зарядкасы да бар бұғай. Беріп тұрасың, ері. Сұрау шындай, әйеп. Эксклюзив. Егі татаршаға нешік тәржеме етілі? Мен білмейм, мен исәр қарағыз. Молодец. Менің сөзім yok бұл ситуацияға білмейм нәрсе етіргеді, Руслан. Ну, Эмиль, білесің мен, нинди сұрау шындай жауап? Ну, тігінді міндей. Шолай. Сенің сөзлерінен қызарып шықтым, Руслан. Рахмет, Виктор. Болды бұғай. Эмиль, болды бұғай. Юк. Или болды ма? Тұталар тігі егітіне. Болды ма? Болды. Рахмет. Рахмет. Шундай бик қызық разминка біздің бара. Келесі сұрау. Фазыл Майдуллин. Әйдәлі Фазыл қыздырайлы залны. Короче, яз келіп жетті бетеймі? Шуңа күрә, сізге музыкаль сұрау. Жырны давам етуіңіз. Шәшкәләрнең неге керегі бар? Қарайлы, сен бик матур жырлысың екен, Фазыл. Сен татар концертларында шығыш жасамайсың ма? Алмайлар анда. Алмайлар. Матур түгілділер. Сен өзіңнің талантыңны Эмильға бер. Ол шундай матур.
Білмеймін, мен әйбәт жырлайым. Шәшәкәләрінің неге керегі бар. Гафу ит, ләкин Фазылда моң күберәк. Iyi командалар жауап бирергә мөмкин. Кирәк. Мәҗбүри. Белмим, нинди тагын сүзләр әйтергә аларга. Күзләре яна. Обана! Шәшкәләрнең нигә кирәге бар? Синең кебек кеше булганда. Менә шулай. Дәвам итәбез. Эксклюзив. Шәшкәләрнең нигә кирәге бар? Молодец! Автомобиль! Крути барабан! Шәшкәләрнең нигә кирәге бар? Ну давай. Шәшкәләрнең нигә кирәге бар? Чөнки аларны мин ашыйм. Тагын нәрсә ишетәсе бар безнең? Белмим, бәлки тәмамлыйбыз моның белән, дуслар. Или тагын бар? Тагын бер сорау. Әйдәгез. Тагын бер сорау. Исәнмесез? Рамил Акзиев. Сәлем! Исәнме, Руслан? Сәлам. Хәлләрең ничек? Нормальнымы? Бер көе. Ашауга. Менә күптән түгел безнең бит бөек татар шагыйренең туган көне иде, әйме? Кемнең ул? Афәрин, молодцы. Менә Габдулла Тукайга нәрсә бүләк итер идегез? Габдулла Габдулла Тукайга бүләк. Шәп сорау, Рамил. Минемчә син... Марат уйлап чыгарды. Юк, минемчә син аны әле генә үзең уйлап чыгардың. Әйдә, XXL. Илюс. Габдулла Тукайга нәрсә бүләк итер идең? Каты. Молодец. Аннан соң, Рамил, үзегезнең җавабыгыз буламы? Марат җавап бирсен, нәрсә бүләк итер иде? Уйла, Марат, уйла. Иң соңыннан син җавап кайтарасың. Или синең тоже кыты идеме? Маузер әфәнде түбәтәй дигәндәй. Түбәтәй. Ну, Маузер әфәнде может и ошибаться, конечно. Ярый, тагын җаваплар. Бармы, дуслар? Ну. Ярар, булды бугай. Музыка җитми бугай. Марат әйтә. Туктагыз. Шайтан таяклары. Фама. Габдулла Тукайга нәрсә бүләк итер идең? Кызны? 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 Ул тёлочканы имеет в виду. Тёлочка. Алайса нормально. Минемчә, шундый фикер белән чыкты ул, ләкин Кызычка. Кызычка. Ага. Все, урындык. Обана. Шигырь. Бик әйбәт башлады, утыр икеле. Райнур, син мишәрме әллә? Юкмы? Шигырь дип әйтте, үзе сөйләмәде. Ярый, минемчә барысы да аңлашылды, юкмы? Или Әйдә. И туган тел, и матур тел, әткәннең теле. Дөньяда күп нәрсә белде, син туган тел акыра. Мин аңламадым нигә ул җылады. Ләкин шигырьне дөп-дөрес сөйләде. Булдымы? Булды бугай. Марат, син Тукайга нәрсә... Бу юниор лигасының редакторы Марат Салахов.
Марат, сен Ғабдулла Тукайға нәрсе бүләк итәр едің? Татар юниор лигасына билет. Бу бәйгедә Марат төшеп кала. Әйе. Хайрат. Ярый, достар, һәм инде хәзер безнең жюри әгъзалары бер командага сау бул диләр. Мин ялгыш кына 0,6 дидем, ләкин команда 0,4. 0,4 эксклюзив командасына эләгә. Рәхмәт эксклюзив командасы. Эксклюзив кызганычка каршы китә. Һәм инде дуслар, хәзер безнең биатлон бәйгесе була. Биатлонны укучылар алга чыгабыз, микрофоннарны алабыз. Ярый, дуслар, әйдәгез, тагын бер тапкыр алкышлап Аллага тапшырдык. Беренче булып безнең 2 мәзәген укый шайтан таяклары. Исәмсез зал, исәнлекле КамАЗы. Киттек. Бәләкәй диджейның беренче сүзе әни булды. Гүл бишлегә укый торган малай, "Эй, шорт" дигән сүзне укытучылардан да ишетә. Рәхмәт шайтан таяклары, дәвам итә XXL Илюс. Сәлам. Ураза вакытында төшкә кысылган Ураза вакытында төшкә кысылган ит заначка шутлана. Ике. Кара бәрәнне көтүдә Барак Обама дип йөртәләр. Дәвам итәбез Обана, Райнур. Исәмсез зал. Хахатушки от толстушки. Башладык. Олы башлы әбинең кушаматы Арнольд. Уяла торган тавык кашып күкәй сала. Рәхмәт. Әлбәттә инде безнең жюри әгъзалары штрафной круг дип әйтә алалар. Яки бер команда китә 0,1. Шайтан таяклары һәм Обана штраф. Шайтан таяклары сезнең бер мәзәгегез. Плеш кирпенең кушаматы шыма күкәй. Дәвам итәбез Обана. Дагестан бәрәннәре бә түгел, брат диләр. No 0,6 баллары белән безнең Шайтан таяклары, рәхмәт. Шайтан таяклары, зур рәхмәт. Димәк, безнең финалда XXL һәм Обана командасы. Әйдәгез, тагын бер тапкыр алкышлар белән каршы алыйк. Һәм инде безнең беренче булып тынычланабыз, дуслар, тынычланабыз. Все, стоп, дуслар. Дәвам итәбез. XXL 2 мәзәк. Давай, Илюс. Все, таптым. Мишер әбиләре ашка 2 пакет тыгып йөри. Ну, кыз. Тагын берне. Кыз табый, ул жыртык бүрек. Ие, Обана. Дәвам итәбез, гафу итегез. Тиле бабай, үзем бәрәңге дип кис итеп, капшыкта йоклый.
брекет киген кішілер. Сізге бір кенеш бирәсе келе. Яшын яшнәгәндә күп ыржаймагыз. Демек, бір командаға 0,8, бір командаға 1 балл, яки штраф кругы була. Тағын бір штраф кругын, әйді. Тағын бір штраф Талап кругы. кетеміз. XXL Илюс әйді. Татар гаишниклары взятка алғанда дұға оқыса, ол садақаға шотлана. Вот. Обана. Мишәр цыпсыклары цырык-цырык итә. Ноль бүтін оннан 8 һәм 1 балл. Бу бәйгедә Достар, тынычлык. Бу бәйгедә XXL командасы жеңді. Демек, достар, XXL командасы 1 балл, Обана командасы 0,8. Һәм инде әлбәттә хәзер мин барлык балларны әйтәм, 2 бәйге өчен уртача баллар. Достар, 2 бәйге өчен уртача баллар. Шайтан тояклары 4,8 балл, алкышлар. Эксклюзив 4,8 балл. XXL 5,8 балл. Һәм Обана 5,4 балл. Шулай итеп, дуслар, без өченче соңгы бәйгегә күчәбез. Бик авыр бәйге, музыкаль и эше йолдыз белән, КВН йолдызы белән. Менә шундый, шулай атала ул. Демәк, сез хәзер командаларда бәләкәй генә номер белән КВН йолдызларын күрергә мөмкин. Минемчә, командалар әзер. Әйдәгез, дуслар, музыкаль и эшен алкышлар белән башлап җибәрәбез. Юк, дуслар, әйдәгез, көчлерәк алкышлар.